Хикәйә. Сез Таитида булдығызмы? Кеша атлы попугай турында мультфильм караганыгыз булса, аның бу сорауын ишеткәнегез бардыр. А вы не были на Таити? Кайда ул Таити? Нинди ул? Һәркемгә белү бирелмәгән. Чөнки бу утрауга бару өчен гади кеше ашамый-эчми озак еллар акча җыярга тиеш. Я хәзинә табарга, я мирас алырга. Менә гомере буе төзелеш-монтаж идарәсендә тракторчы булып эшләгән гади эшче Исмәгыйль абый хатыны Хәтирә апаны да алып, шушы зур сәяхәттә булып кайткан. Чаллы шәһәрен башыннан төзедем инде. Гел бер оешмада җитәкче булырга атлыкмадым, үзем яраткан эшкә гомеремне багышлап, лаеклы ялга чыктым. Хәтирә апаң гомер буе матур тормышка кызыкты. Күрше Камил минем өчен аның телендә гел үрнәк иде. Имеш, әнә Камил укыды, начальник булды, балаларына катыш салдырды, машинасын алыштырып тора. Ә мин, имеш, намуслы хәерче. Югыйсә, аш булмадык, фатирыбыз бар, балалар да урамда йөрми, укып та чыктылар. Һәркемнең үз язмышы икәнен хатынга аңлатып буламыни. Интеллигент Камил миннән өстен булды Хәтирә өчен. Шуңа бу күршемне яшерен сөймәдем, дип сүз башлады Исмәгыйль абый. Гомерен үзе яраткан эшкә багышлавы, зур байлыклар тапмаса да булганыннан канәгать булуы белән дә хөрмәткә лаек иде абзый. Аның белән сөйләшеп утыру да күңелле, китап уку яраткан шөгыле. Бигрәк тә чит илләр, чит халыклар, аларның тормышы белән кызыксына. Иң яраткан тапшыруы да сәяхәтчеләр клубы икән. Гомеренә бер генә дә чит илдә булмаган үзе. Бик теләсә дә Хәтирә апаны да курортларга йөртә алмаган. Эх, үтте гомер, булмады дөнья күреп. Әнә Камил гаиләсе белән Парижга очты. Тагын путевка алганнар. Җәйге ялларында гел чит илгә чыкмый калмыйлар, дип сукранган хәләлемне тыңлый почта актара идем. Нотариуска чакыру кәгазе килеп төшмәсенме? Ни уйларга белмәдем. Хатынга шулай да күрсәтми торырга булдым. Ә соңрак Петербургта ялгыз яшәгән абзыемның үлгәннән соң фатирын үземә мирас итеп калдырганы беленгәч, аяк асларымнан җир шуып китте. Менә шуннан башланды инде. Казаннан ерак бармаган кеше мирас артыннан йөреп Питерга кадәр барып җиттем. Озаклап сөйләп тормыйм, фатирны сатып, акчасын кассага салдым мин моның. Безнең өчен бу гомер күрелмәгән акча бит. Ник мин әйтәм форсаттан файдаланмаска. Күпме яшисебез калгандыр, барыйк ичмасам. Күрик берәр чит илне. Әйттем, эшләдем. Путевканың да иң кыйммәтен алдым. Камил кадәр Камил дә анда булмады әле. Эше пошып, хәле бетсен күршенең. Хатын да мине азрак хөрмәт итә башлар мин әйтәм. Юл бик озак, азаплы булды. Самолетка ияләнмәгән Хәтирәм дә, үзем дә ялыктым, ардым. Тик Таитига килеп төшү белән бар арганнар онытылды. Бер атна буена без Оҗмах бакчасына чумдык. Табигать кеше бәхете өчен биредә барын да яраткан. Сәяхәтче күкнең дусты Таитида тулы бәхет өчен бер генә нәрсә җитми, үлемсезлек дигән. Чөнки дөньядагы Оҗмах Таитида икән. Биредә яшәү көче арта, җан тынычлана. Тормыш бер матур җирендә тукталып калгандай тоела башлый.
Су эченә кертеп салынган, камыштан үргән бунгало йортларда яшәдек. Гомер булмаганны хатын белән бер кат сүзгә килмәдек, малай, шушы атна эчендә. Яңа өйләнешкән парлардай кулга-кул тотышып йөрдек, кочаклашып йокладык. Океан буенда кояш байыганын карап, тәмле сулар эчеп хушландык. Француз Полинезиясы биләмәсе булган Таити ике зур гына утраудан тора икән. Без Таити, Нуи дигән өлешенә урнаштык. Башкаласы Папе-Этте. Су тулы чиләк икән тәрҗемәсе. Чынлап та бу мәхәббәт утрауы җирле халык телендә кешегә кирәкле һәр нигә тулы иде. Матур табигать, тулысы белән абага сыман агачлар, кокос, банан пальмалары, икмәк агачы һәм башка агачларга төренгән төрле ят җимешләр, аллы-гөлле чәчкәләр, ак кымлы чиста сулы пляжлар, тәмледән тәмле ризыклар, төрле җырлар көйләп торучы җырчы уенчылар бар да бар. Кайчак төшемме, өнемме дип үз-үземне шиметеп куйгаладым. Кораллы рифларның матурлыгы, дайвинг, су астында махсус костюм киеп йөзү өчен чын табылдык. Анысын да татып карадык. Серфинг дигән нәрсәне күзәтеп, зур дулкыннар өстеннән махсус тактага басып йөзү. Шаклар катып яр буенда ничә сәгать утырганбыздыр. Бу хикмәтләрне сөйләргә көн җитмәс. Хатирә апаң да мөкиббән китеп, кая чакырсалар шунда экскурсияга чапты. Полинезиялеләр телен белү түгел, урысчаны да чамалы сукалый Хатирә. Шулай да нидер сөйләгән була, көлешкән була башка туристлар белән. Безнең илдә кешеләрнең йөзе усал, арыган, сөйләшүләре дорфа булса, булар киресенчә гел йылмаеп торалар. Ни сорасаң кире какмыйлар, бик ягымлылар булып чыкты. Индиядә сыер изге саналса, Таитида туристлар икән. Чөнки бар акча илгә алар аша килә, шуңа аларны аеруча саклыйлар. Җинаятьчелек юк диярлек. Бурлыкка да очрамадык. Чын ялның, тормышның рәхәтлеге ни икәнен шушында аңладык. Гомер эчендә бер мондый дөнья рәхәтенә таруыбыз мөгъҗизадай тоелды. Бер дә ресторанда булмаган Хатирәмне кыйммәтле җиргә алып кирип ашатыйм әле мен әйтәм. Моңа кадәр яшәгән җиребездәге кафеда ашадык. Утрауда соңгы көнебез җиткән иде инде. Саубуллашу киче ясадым. Рәхәт көннәр тиз үтеп китте. Кайтасы һич килми иде. Бу кичнең аеруча истә калуын теләдем. Яшьлектәгечә мәхәббәтне яңарткан, көндәлек тормышка яңа нур өстәгән бу утрау бишәмне дә үзгәртте бит. Көндә матур чәчәкләр бүләк итте маңа. Утрау кызларыныкы төсле юка ефәк күлмәк тә алып кигерттем. Кулларыма еллар буе утырган мазут карасын океан суы юып алган кебек, ката башлаган күңелне дә эретте бу утрау. Тракторчы хатыны димәссең, әнә ничек чәчәк атты, елмаеп кына тора бишәкәй. Якын кешеңнең шушылай канәгать елмаюы өчен әллә ниләр бирерсең, билләһи. Ресторан хезмәткәрләре үз телендә сөйләшә. Азрак инглизчә, азрак французча. Ничек булса да без аңламыйбыз инде. Ишарәләп сөйләшә торгач,
иң тәмле ризык китерүләрен аңладык. Эчемлекләр белән бергә тәлинкәгә салынган зур яфрак китереп куйдылар. Шул сусыл яфрак өстендә ни күрик, юан гына, озынча төкле тәнле селәүшәнгә охшаш корт йөреп тора. Ул шуышкан саен аның артыннан сузылып лайлалы юл кала. Кыргый халык булсалар да, моңа кадәр Европа ашлары гына ашаттылар. Бу җирле кухняның деликатесыдыр дидем бишәмә. Хәтирә исә укшудан куркып авызын япканда миңа карап утыра бирә. Хушлашу кешенең ямен җибәреп, аның алдында йөземне каралтасым килмәде. Нишләп куркып торыйм соң? Бер тапкыр корт ашап карарга да була. Меңәр чакрым җир килгәч. Хатын алдында шундук бер буй үсәм бит. Кая ул интеллигент Камилгә мондый адымга бару? Ашау түгел, күрүгә үк тәлинкәсенә аңсызланып капланыр иде куркуыннан. Менә кара Хәтирә, без чаллы төзүчеләре дә дөньяда соңгы кешеләр түгел. Күр дә куан. Ирең бернидән дә шөлләми. Шул сүзләрне әйтеп, салмак кына шуышкан кортны яфрагына төрдем дә шырт-шырт чәйнәп йотып та җибәрдем. Хәтирәм, «Әнекәшәем, үлем!» дияргә генә өлгерде. Ай-вай килеп, бик каты тузынып, яныбызга килгән ресторан хезмәткәрләре мине аңлавымча бик хәтәр сүктеләр соңрак. Инде аш казанымда эшкәртелеп яткан корт һич тә ашар өчен китерелмәгән булган икән. Алай гына да түгел, ул бөтен ресторанга бердән-бер булып бик кыйммәтле экземпляр һәм ресторанның йөзек кашы булган икән. Яфракка салынган корт һәркемнең тәлинкәсендә йөреп, башка ризыкны салыр өчен җирлек әзерләүче, ә бүлеп чыгарган сыеклыгы ризыкны тәмләтүче соус буларак кулланылган икән. Әйтәм, аны яфракны чәйнәгәндә уксус төсле әчкелтем тәм тойган идем. Менә шулай кызык булып, Хәтирәне йыгылганчы көлдереп, гомерлек истәлекләр алып, хушлаштык без Таити белән. Ә иң мөһиме, Хәтирә апаң Камил күршене миңа башка үрнәк итеп куймый башлады.